Сәлеметсез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада Сара Садыкова истәлегенә мәңгелеккә юл. Аның җырлары бөтен менә күңелнең нечкә кылларын тарта торган. Пермь краенда исламны үстерү буенча зур эш алып баралар. Безнең шәкертләребез бик теләп йөриләр. Беренче дәресләрдән үк кызыксыну уянды. Үзбәкстанда Рөстәм Яхинны искә алдылар. Концертны Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган артисты Фируза Халдарова оештыра. Ничә килсәң дә, анда яңалык. Башкортстанның Төмәнәк авылына сәяхәт. Бүген мәктәптә 60% укучы татар телен өйрәнә. Рөстәм Нәбиуллин үзенең архивын барлар. Мөршид апа турында да, Шибат абый турында да сөйләдем. Моңлы көйләр, җанлы башкару, яшь йөзләр. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә Сара Садыкова тууына 115 ел тулуга багышланган бәйрәм концерты узды. Чараның оештыручыларының берсе мәшһүр композиторның кызы Әлфия Айдарская. Ул данлыклы әнисенә багышлап «На пути к вечности», ягъни «Мәңгелеккә юл» дип исемләнгән өр-яңа китап тәкъдир итте. Башкаланың татар мәдәни үзәгендә бу бәйрәм Сара Садыкованың иҗатын яратучылар өчен шын бүләк булды. Халык белән тулы зал моңга чумган. Концертның төп оештыручысы танылган татар композиторының кызы Әлфия Айдарская. Ул Сара Садыковага багышланган «Мәңгелек юлда» китабын да тәкъдим итте. Мәкаләләр, шигырьләр һәм истәлекле фоторәсемнәр белән бай җыентык 2020 елда нәшер ителгән. Ну, был, конечно, безнең концерт немножко сокращенный булды. Безнең артистлар авырып киттеләр. Мәскәү тамашачы, мин считаю, что более ничек дип әйтергә, преданный Сара Садыковага чем Казандагылар. Менә иначе без монда үткәрәбез дә юбилейларны Казанда повторяем. Менә они наоборот. Инициатива менә моннан килә, Мәскәүдән. Это очень отрадно. Мәскәүдә Сара Садыкованың 115 еллыгын аеруча зур дулкынлану белән билгеләп үтәләр. Юбилей концертында катнашу өчен артистлар Казаннан килгән. Мондый бәйрәмнәр гадәттәгечә Башкаланың татар мәдәни үзәгендә уза. Теләге булган һәркем бөек татар мәдәнияты белән таныша алды. Муса Җәлилнең кызы Шулпан Җәлилова да искәрмә түгел. Я волнуюсь, когда на таких встречах, потому что мой отец дружил очень с Сарой Садыковой. И мы продолжаем эту дружбу с семьями. Я дружу очень с Альфией Газизовной. И мы с ней встречаемся и в Казани, и здесь вот. И вспоминаем о наших родителях. И мы, в общем, продолжаем, как говорится, думать о них и вспоминать их. И для меня очень важно вот и сегодняшний вечер. Беренче татар хатын-кыз композиторы Мәскәүдә консерватория тәмамлый һәм күп тапкырлар Башкала тамашачысы алдында чыгыш ясый. Сара Садыкованы Башкалада һәр вакыт җылы каршы алалар. Минем өчен беренче чиратта безнең милләтебезнең асыл композиторы, бик күп популяр халык арасында таралган җырларның, халык яратып җырлаган җырларның авторы милләт кызы булып тора. Мондагы татарларга үзебезнең һөнәрләребезне күрсәтеп, күпмедер дәрәҗәдә имтихан тоткан кебек киләбез. Күп еллар узган. Хәзер Сара Садыкованың әсәрләрен яшь башкаручыларга тапшыралар. Алар Сара Садыкова көйләрендә үскән, Россия һәм халыкара конкурслар лауреатлары. Һәркемнең яраткан әсәрләре бар. Кешегә таныш булмаган җырларны да шулай ук чыгарасы килә. Менә мин яшьләргә шуны тәкъдим итәр идем. Шушы җырлар белән бер рәттә әле бер дә яңгырамаган да җырлар бар бит әле Сара Садыкованың. Менә шуларны алып, өйрәнеп, шуларны тагы да җиткезергә халыкка. Җырлый 25 җыран тупланды. Бу инде халыкка бик мөһим булган мәгълүм булган җырлар белән бер рәттән халыкка әле беренче тапкыр ишетелгән җырларда. Шуның өчен бик зур роль уйный менә бу җырларны җырлау безнең үзебезнең репертуарда бай беренчедән, икенчедән халыкка да Сара Садыкованың кешеләргә әле мәгълүм булмаган җырлары барып ирешә дигән сүз.
Кичәнең иң дулкынландыргыч мизгеле 50 ел элек язылган Кавый Латыйповның Муса Җәлил турындагы хәтердән чыкмый җыры булды. Биредә күргәч инде җаннарыбыз дәртләнеп китә инде. Татарлар өчен без горурланабыз инде. Яшисе килеп китә, Казанга барасы килә. Ул хисне әйтеп аңлатырлык түгел. Ул аның җырлары бөтен менә күңелнең нечкә кылларын тарта торган. Хисләнеп, менә шул чырга әйләнеп кайтып, менә шул чырда яшәгән кебек, бүген үземне хис итеп утырам. Ләйсәнә Сыдырдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Дин һәм милләт аерылгысыз. Пермь краенда яшәүче мөселман кардәшләребез исламны күтәрү, саклау, үстерү өчен күп көч куялар. Мәчетләр төзелә, мәхәлләләр эшли. Дин белән бергә туган телне саклауга да гаять зур игътибар бирелә. Мәсәлән, Пермь шәһәрендә балаларга дини гыйлемне бары тик туган телебездә укыталар. Яшьләр һәм өлкәннәр өчен мәчеттә татар теле курслары оештырылган. Дәресләр әле күптән түгел генә уздырыла башласа да, ана телен өйрәнергә теләүчеләр саны 2 дистәгә җиткән. Тулырак киләсе видеоязмада. Бүген Пермь краенда 100дән артык мәхәллә эшли. 78 иман йорты бар. Тагын 13 мәчет төзелә. Шуларның берсе Пермьнең үзендә. Булачак Җәмигъ мәчетенең төзелеше 2 ел элек башланган. Кыска гына вакыт эчендә Аллаһ йорты түбә астына кертелгән. Тиздән тәрәзәләр һәм манаралар куелачак. Бу безнең бу мәчетнең манарасы 2 манара була. Бу мәчеттә бүген көндә 40 метр озынлыгы була. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Һәрберсенеке 40 метр. Төзекләндерү эшләре гөрләп барса да, дини һәм милли тормышның бер көнгә дә тукталганы юк. Яңа төзелеп килүче мәчет янкырмасында быел беренче тапкыр татар теле курслары оештырылган. Без әйтәбез, у дин һәм милләт алар бергә булырга тиеш һәр вакыт. Шуның өчен моны бүген көндә моны бу мәчеттә дә безнең актив татарлары бик катнаша, Аллаһка шөкер, тырышабыз. Минем дигәч, Дәресләр атнага 3 тапкыр үткәрелә. Укытучы Фәргат Гарипов Татарстаннан Пермьгә берничә ел элек күченеп килә. Дини гыйлем белән бергә татар теленә өйрәтергә дә бик теләп алына. Махсус программа бар. Хәзерге татар теле укыту буенча шул программа белән бердә тайпылмыйча эшлибез. Һәм инде безнең шәкертләребез бик теләп йөриләр. Беренче дәресләрдән үк кызыксыну уянды. Дәресләргә яшьләр генә түгел, өлкән буын да күпләп йөри. 8нче дистәсен ваклаучы Кәүсәрия Хикмәтуллина Пермь шәһәреннән 15 чакрым ераклыкта тора. Тик аның өчен юл арасы киртә түгел. Дәресләргә йөрү өчен такси хезмәтен кулланам ди ул. Татар телендә аралашса да, теләге туган телен тагын да камил белү. Бөтен сүзләрен дә белеп бетереп булмый. Менә мин передачаны карыйм, теге татарча ТВ каналдан карыйм. Анда бик күп сораулар бирәләр. Мин тоже шуларны белмим, барсын да белмим. Анда өйрәнәм. Менә хәзер бер передачада караганда, бер мине караганда, базилик дигән нәрсә икән ул дип анда сорадылар инде. Базилик ләкте бер кешегә. Райхан икән ул, бик җиңел. Без аны белмидек, базилик дип үзарасы яшәбез. Гаиләдә татар телендә аралашу дәресләрне тизрәк үзләштерүдә ярдәм итә. Булай белгеч чактан башлап, әни мине татарчага да русчага в одинаковой мере өйрәтте дип әйтимме. Үдә татарча сөйләшәйге, тышка чыккач русча сөйләшәйге. Бәлки мин бер укымадым татар телен, әдәбият, и шуның өчен язырга белмим. Бу дәресләр миңа булыша алфавитны, во-первых, өйрәнергә и язырга дөрес итеп. Өйдә татарча сөйләшәсезме? Өйдә татарча сөйләшәбез. Кемнәр белән татарча сөйләшәсезгә? Барсы белән дә. Дәресләр яз айына кадәр дәвам итәчәк. Пермьнең үзеннән генә түгел, укырга теләүчеләрне башка район шәһәрләрдән дә көтеп калалар. Пермь шәһәреннән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, Дмитрий Демеев, Татарлар. Быел күренекле татар композиторы, пианист, СССРның халык артисты Рөстәм Яхинның тууына 100 ел тулды. Композитор 400дән артык әсәрнең, шул исәптән Татарстан Республикасы дәүләт гимнының да авторы. Ел дәвамында мәшһүр композиторга багышланган чаралар дөньяның төрле почмакларында үткәрелә. Үзбәкстанда бу күркәм хәрәкәттән читтә калмады. Биредә композиторның рояль һәм скрипка моңнарына яңгыраган әсәрләреннән бик матур концерт узды. Аны Татарстан һәм Башкортстанның ат казанган артисты Фирүзә Халдарова оештырган иде.
Шарада безнең махсус хәбәрчебез Сәрвинас Кәримова да булып кайтты. Рөстәм Яхинга багышланган кичә һәр елны Үзбәкстан дәүләт консерваториясендә уза. Концертны Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган артисты Фирүзә Халдарова оештыра. Бүген биредә музыкасын танылган татар композиторы Рөстәм Яхин язган фортепиано һәм скрипка өчен җырлар, романслар, пьесалар башкарылачак. Рөстәм Яхинның иҗаты белән мин училищеда укыган вакытта ук таныштым. Минем укытучым шунда беренче романс бергәндә, романсны ул оныта алмыйм дигән романс иде. Шуннан бирле мин чынлап та оныта алмыйм бу композиторны. Мин инде һәрбер юбилей даталарын шул Үзбәкстан дәүләт консерваториясының орган залында уздырам. Бүтән тормышымда инде әйтсәм, бүтән иҗатым мин үземдә багышлыйм шул композиторга. Күренекле композиторның Фирүзә Халдарова башкаруындагы әсәрләрен тыңларга бу көнне татар мәдәни үзәге җитәкчелеге һәм әгъзалары, мөхтәрәм милләттәшләребез, шулай ук композиторның иҗатын һәм сыйфатлы музыканы яратучылар җыелды. Шул концертны булганын ишеткәч, шатланып килдек менә әнием белән тыңларга. Рөстәм Яхинның 100 еллыгы икән. Без татарлар югалып калмадык. Biz de agарту эшләрендә катнашып, безнең дә хакыбыз бар. Безнең дә менә шул биналарда утырып, шатланып, сөенеп, менә бәйрәм кылып утырабыз. Мондый очрашулар без читтә яшәгән татарлар өчен үзеңнең ватаның белән бер сәламләшкән кебек. Икенчесе, бу бүгенге композитор ул күп кешеләрнең йөрәгенә ваткан композитор. Шуныңдый безнең концертлар безгә исләтеп тора. Без кем икәнбез? Безнең әти бабаларыбыз нинди көйләр белән яшәгән? Әгәр минем әткәем әз генә шу көйләрне йырламаса, бәлки мин бүген татарчасы сөйләшә алмас идем. Тере тавыш. Һәр музыкаль әсәр тыңлаучыларның йөрәген җилкендерде. Килгән кунакларны яшьчә Самарканд җыры аеруча куандырды. Бу концертлар бик кирәк. Чөнки халык бик сусады. Бик сусады. Татар моңына да, анасын безнең көйләребез дә бик матур беренчедән. Икенчедән аның иченә моң гына түгел, анда бит ул һәрбер җыр үзенә күрә сөйли. Ни турында сөйли? Кешенең язмышы турында сөйли. Сәрвинас Кәримова, Татарлар, Ташкент шәһәре. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз алдагы минутларда. Ничә килсәң дә, анда яңалык. Башкортстанның Төмәнәк авылына сәяхәт. Бүген мәктәптә 60% укучы татар телен өйрәнә. Рөстәм Нәбиуллин үзенең архивын барлар. Мөршидә апа турында да, Шибгат абый турында да сөйләдем. Төмәнәк Башкортстанның Туймазы районындагы авыл. Әлеге салада безнең төшерү төркеме бик еш була. Чөнки тырыш, хезмәт сөючән татар җанлы милләттәшләребез яши анда. Әледән-әле төрле чаралар уздырып, актив тормыш рәвеше алып баралар. Данлыклы бабай утарының да әлеге салада булуын искә алып китү урынлы булыр. Ничә килсәң дә яңалык анда. Бүген сезне янәдән Төмәнәк авылына чакырабыз. Сүз Гөлия Садыковага. Башкортстан дигәч күз алдына иксез-шиксез дала, кыя таулар килеп баса. Борынга хуш исле кымыз исе килеп бәрелә. Хәзерге вакытта нәкъ менә шул хисләрне кичереп йөргән мәл. Без Башкортстанда, Төмәнәк авылында.
Авыл урамнары төзек, йортлары матур, бизәкле, май шүлмәге тышыннан беленә диләр бит. Шуңа биредә уңган тырыш милләттәшләребез яшәвенә һич шик юк. Сала белән танышуыбызны мәктәптән башладык. Авыл уртасындагы мәхәббәт бина 1964 елда төзелгән. 2010 елда реконструкция үткән. Белем йорты җирле оешмалар, эшмәкәрләрнең ныклы ярдәмен тоеп эшли. Бүген мәктәптә 143 бала укый, аларга 13 мөгаллим белем бирә. Безнең балалар Төмәнәк авылыннан гына түгел, безнең Дарвиндан киләләр, Покровкадан киләләр, Тирән елга, һәм дә инде Казаковкадан. Безнең автобус чыгып, аларны җыеп килә. Түгәрәкләребезгә шәһәрдән дә килгән балалар бар. Монда теге бушка булгач, безнең шәһәребез якын Туймазы, шуның өчен дә киләләр. Менә безнең компьютер эшләр буенча бик яхшы программалар бар. Илдар Хамматовның мәктәп директоры булып эшли башлауына әле 10 ай гына. Белеме буенча физика-математика укытучысы ул. Бер үк вакытта хай-тек технологияләр буенча түгәрәк җитәкли. Бүген шуларның чираттагысы, әйтергә кирәк, мәктәптә шимбә, якшәмбе көннәрендә дәресләр юк. Балалар түгәрәкләргә генә килә. Язык программирование дигәндә урысында программирование скретчта үтәбез. Скретчта балалар өйрәнә безнең җан сурәтләр ясарга һәм дә инде уеннар. Ул уеннарны ни өчен без өйрәтәбез? Бала чага аңларга тиеш. Ул уен ничек эшли бүгенге көндә. Ул бит инде алар смартфонда уйныйлар. Ләкин сәбәбен тапмыйлар, ничек уенны ясарга. Монда без скретч кына үтмәйчек, бездә Python дигән программа үтәбез. Бу актуаль программа. Татарстанда Иннополис университеты бар, biz шул якка юл тотабыз. Мәктәптә туган тел буларак 2 тел сайлап алынган, ул татар һәм башкорт телләре. Бүген мәктәптә 60% укучы татар телен өйрәнә. 2 телне өйрәнер өчен дә барлык шартлар да тудырылган, ул мөгаллимнәр ягыннан да һәм шулай ук кабинетлар да бар. Алда әйткәнебезчә, мәктәпкә килүебез шимбәгә туры килү сәбәпле без татар теле дәресенә эләгә алмадык. Аның каравы кабинетта укучыларның нәфис сүз бәйгесенә әзерлекләренә тап булдык. Дәресләрне төрле ысуллар планы кызыклы һәм мавыктыргыч итеп үткәрүгенә җитми, төрле класстан тыш чараларда да актив катнашырга тырышабыз. Конкурсларда, олимпиадаларда җиңү яулап кайткан баланың күңеле үсә генә. Нинди дә булса газета, журналда үз мәкаләсен күргәннән соң, бала тагын да канатланып эшли башлый. Һәм баласының эш нәтиҗәсен күргәч, әти-әни дә моңа каршы килми. Нигә кирәк ул дими. Атнасына 1 сәгать әдәбият, 1 сәгать татар теле укыйлар. Һәр бала дәреслек белән тәэмин ителгән. Имтихан итоговый дәресе каралганмы нәтиҗәләр? Әйе, 9-нчы сыйныф укучылары безнең татар теленнән дә ул сойлап алу итеп эшләнгән. Ләкин шулай булса да безнең укучыларыбыз һәр елны бик теләп татар теленнән имтихан сойлап алалар. Быел да менә 8 укучы теләк белдерде. Имтихан үтә диктант формасында һәм Аллага шөкер, моныңча әле гел бишлегә язып килделәр. Балалар үз телләрен, тарихларын белеп үсәргә тиеш. Моның өчен авылда һәр кеше зур тырышлык күрсәтә. Табигать гаҗәпләндерүен дәвам итте. Без мәктәптән чыгуга дөнья ап-ак иде. Буранлап яуган кар астында авыл, аның тарихы белән танышуыбызны дәвам иттек. Biz тарихыбызны бик яхшы беләбез дип башлап җибәрде сүзен әңгәмәдәшебез. Авыл турында 2 китап чыкты. Икенчесе Мәскәү, Оренбург, Уфа, Казан архивларыннан алынган документлар белән. Шул китап басылганнан соң авыл халкы 14нче буыннарга кадәр әби бабаларын белде, ди Зөлфира ханым. Без татар авылы, без татарларбыз. Безнең 3нче китабыбыз чыкты. Ул оныкларыбызга дип атала. Менә шул китабыбыз безнең үзебезнең халык санын алу китабы ул. Безгә башка китап кирәкмәй. Чөнки анда һәр бер гаиләгә арнап язылган китап һәм үз куллары белән язган язулары чыкты. Алар балаларына васият итеп, без татарлар, сез татар балалары, татар телебезне онытмыйк, гырыф-гадәтләребезне балаларыбызга, оныкларыбызга биреп калдырыйк дип үз куллары белән язган язулар. Авылның тарихы да бик бай. Элек-электән 3 мәчетле сала булган ул. 1692 елда Төмәнәк Кодайметов дигән кеше нигез салган авылыбызга без моны бик яхшы беләбез. Чөнки документларыбыз бар кулда. Менә шушы Төмәнәк Кодайметовтан безнең инде Төмәнәк авылы алынган.
Каян килгәнсең безнең ата-бабаларыбыз дисәк, әлеге Татарстанның Менделеев районындагы Камай, Яңабирде авылыннан һәм Минзәлә өязендәге Балтай авылыннан килеп урнашканнар. Бүген Төмәнәктә 465 хуҗалык бар, 1156 кеше гомер кичерә. Күмәк хуҗалык булмаса да Фәнир Галимовның крестьян фермер хуҗалыгы эшли. Авыл халкы теплицалар тота, яшелчәләр үстерә, күпләп мал-туар, кош-корт үстереп сатучылар да шактый. Авылыбызда яшьләр күп, җирләр бирәләр яшьләргә. Яшьләр читкә китеп йөри димәс идем. Чөнки Туймазы шәһәребез бик якын, эшкә анда йөриләр. Авылыбызда эшләр бар, җиңел контейнерлар тыга торган предприятиебыз бар, анда 200 кеше эшләй. Зөлфирә Хәкимова шушы авыл кызы 40 елга якын Төмәнәк мәдәният йортын җитәкләгән. Башкортстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, бүген авылның старостасы, бабай утарында музей җитәкчесе. Төмәнәктә тудым, укыдым, яшәдем, эшләдем, мин бик бәхетле. Башкаларга да шундый бәхет телим ди ул. Амин. Дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Башкортстан Республикасы. Өлкән буын шагыйрьләренә мин тоташып кына калдым. Үзләре артыннан мине Хәсән Туфаннар, Гадел Кутуйлар, Муса Җәлилләр иярттеләр. Иярттеләр, гомер буена рәхмәт укыйм. Поэзияның олы юлыннан кертеп җибәргәннәре өчен үземне шул буын шагыйрьләренә бурычлы дип саныйм. Шулай язып калдырган Сибгат Хәким. Хәзер сезнең хөрмәтегезгә тарихи кадр сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Бүген хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллин үзенең архивын Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тулуны күздә тотып барлар. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Өлкән буын шагыйрьләр турында фикерләшүне дәвам иттерик. Узган очрашуда мин Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тулу уңайыннан архивтагы фотоларын барлап, кайберләрен тәкъдим итеп, аның тормышындагы иң истәлекле вакыйга турында язманы укый башлаган идек. Язучыларга бай иде бу мәҗлес. Гази Кашаф, Әхмәт Исхак, бер читтә Хәсән Туфан. Һәр вакыт язып утыручы Туфан, куен дәфтәрен, яшел каралы авторучкасын чыгарып, җыелышта, хәтта мунча ишеге төбендәге урындыкта, мәҗлесләрдә гел нәрсәдер язып утыручы фанатик Туфан. Үзлексез экспромтлар яуды, бакаллар ташыды, яшьлек ташыды. Бу шагыйрьләрнең иң олы дигәненә дә ул чакта 30 яшь. Арада Фатих Кәрим юк, күпләр юк. Берничә айдан Туфаннан аерылдык. Каләмнең ұшы белән генә латинча бик вак итеп язган шигыре калды. Альбомнар içində ничектер сакланган бердән-бер шигырь. Экспромтлар юк. Ул исән. Котлы булсын туйыгыз, уртак булсын юлыгыз. Мисал итеп сөйләрлек гүзәл тормыш корыгыз. Гасыр ахырына кадәр икәү бергә барыгыз. Чәчләре көмешләнгән картлар була алыгыз. Безнең тыгыз сафлардан китә бара күрмәгез. Тукай һәм Такташ кебек вакыт җитми үлмәгез. Сезне сөйгән халыкның мәңге үлмәс күңелендә күп гасырлар буенча яшәгез икәү бергә. Шагыйрь һәм шагыйрәдән илебез хезмәт көтә. Сүз уңаенда әйтим, Мөршид апа шагыйрә буларак үзе дә җыентыклар чыгарган кеше. Сәламәтлеген бик какшатып кайткан Сибгат абыйны исән-сау яшату өчен бөтен гомерен багышлаган олы күңелле,
мәрхәмәтле, сабыр холыклы, медицина өлкәсендә хезмәт куйган бик күркәм апа иде. Бу сүзләрне мин кемнәндер ишетеп түгел, үзем белгәнгә, үзем күргәнгә әйтәм. Чөнки студент елларында без алар белән күршеләр булып яшәдек. Әле менә Мөршидә апа турында да, Сибгат абый турында да сөйләдем. Бу әйтелгән сүзләр аларның рухына дуга булып яңгырасын иде. Без дусларга ак күгәрчен, дошманнарга арыслан. Безгә шундый иман бирдең, көч бирдең, Татарстан, дип җиткерә Разил Валиев. Исән-имин булыгыз, хәбәрләшеп яшик.